Sağlarmısınız kırıp? Olmaz, assalamu alaikum. Qarşı kelmesen bugün senin bilen men işlerim. Ve aleykümselam edile. Bir de karşı tüvül kirisinçe şatqına. Luiza'ga nerse bulgan işittin mi sen? O bugün bizge qonak bularak kelешек. Şolaydı, şolaydı. Şunda kelgeç barsın da aşıklarımız indi. Sağlarmısınız hürmetlilerimiz? Bu yıl jay bir güjet buldu. Eli de kızga bir işmi. Biz buna şatqına tapşırırız. Başlar hazır. Jayning dağın bir motor günün quvанып, qarşı alıyıq. Vaqt uzgan sayın onun her minutu, her mizgili qadirlerek bula başlay. İseniz hürmetli tamaşaçılar. Sizni manzara tapşırının icad türkümü hem alıp baruşları Edile Safarov bilen Almaz Garayev selamli. Şilebi ülkesinde volontörler şüplerini ayırıp jiyunu popülaştırу ысулын uylap tapqanlar. Atlet Ruslan Pustavoy temir yol sostavын tortib rekordlar kitabına kirgen. Bular turunda tolarak Dünya Yanılıkları sahifesinde hizmetteşimiz Aliye Selim Canı Vesiler. Şilebi волонтерлары şup şarны ayırım jiyunu popülarlaştırу usulun uylap tapqanlar. Разделяйка проекты икенчел шималны кабул итә дә, эшкәртүгә тапшыра, аннан кергән акчаны хайван приютларына юнәлтә. Проект интересен тем, что он помогает... Шундый ук оешманың Екатеринбургта эшләвен белгәч, бу идеяны үзебездә дә тормышка ашырырга уйладым. Әлеге проект табигатькә дә, хайваннарга да отышлы. Ул инде 7 ел буе эшләп килә. Шул вакыт эчендә аңа 100дән артык кеше кушылды. Шуп шарны аралаудан кергән акчалар мәхлукларның операцияләренә дә тотыла икән. Бер песидә саркома авыруы тапкач, разделяйка җыйган акчага шишне кисеп алып, операциянең бөтен этапларын уздырганнар. Атлет Руслан Пустовой 120 тонна авырлыктагы тимер юл составын тартып барган. Россия Кыш Экстрима Федерациясы президенты урынбасары Сергей Агаджанян рекордны теркәп куйган. Люберец спортчысы составны 36 секунд içinde 8,6 метрга күчергән. 8 месяцев шла подготовка. Буксирлауга әзерләнү 8 ай вакытны алды. Атнага 3 тапкыр шөгыльләндем. Махсус җайланмаларда да, спорт залында да күнегүләр ясадым. Шушы рекордны кайчан уздырырмын икән дип уйлыйм. Бу бик тиз генә эшләнми. Елга бер рекорд нормаль күренеш. Моның өчен сәламәтлеккә дә, нерв системасына да җитди йөкләнеш кирәк. Руслан травматолог-ортопед булып эшли. Россия Кыш Экстрима Федерациясы мәгълүматы буенча, элек дөньяда бер генә спортчыда 100 тоннадан авыррак составны махсус җайланмадан башка урыннан күчерә алмаган. Федерациянең алдынгы рекордчысы Юрий Шмаковның 2021 елда 75 тонна авырлыктагы поездны буксирлаганы билгеле. Алмаз тапшыруларның берсендә без инде шундый халык сынамышы әйткән идек, әгәр август айында берәүзләр очса, димәк сентябрь җылы булачак. Һәм мин моны тикшердем. Ничек? Ауга кайткач, чынлаптан да узын-узын берәүзләр очып йөри. Димәк, бу нәрсә дигәнне аңлата. Бума Әдилә табигатьнең матурлыгына сокланып, дөньясын онытып йөри дигәнне аңлата. Дөресен генә әйтсәк, исәне мин сентябрьне көтеп алып, аның җылмы, юкмы икәнен чагыштырасы гына кала. Һәм әйдәгез әле хөрмәтле телевизор караучылар, бергәләп табигать кочагына юл алыйк. Jay ahırına yakınlaşa deyip kiyinüşçülərinin kubisi
балалар. Чөнки каникуллар тәмамлана, бакча уку сезоны башланачак. Шуңа күрә бөтен балага да бу көннәр инде җиңел генә бирелмидер. Айрыша беренче сыйныфка баручыларга балалар һәм аларның әти-әниләре нинди кыенлыклар белән очраша һәм аларны ничек җиңәргә? Сорауларны медицина психологы Илгизә Исмәгыйловага бирик. Илгизә, исәнмесез? Исәнмесез. Саумысыз, хош килдегез. Мәктәпкә беренче сыйныфка баручы балаларның яңа шартларга җайлашу күпме вакыт ала һәм нинди проблемалар булырга мөмкин? Әлеге очрактан. Шынлыкта да инде беренче көннән үк мәктәпкә бара торган балага бик күп авырлыклар белән очрашырга туры килә. Чөнки ул бит инде үзенә бер дә таныш булмаган ситуациягә эләгә. Һәм инде яңа мәктәп кысаларына җайлашу, укытучыга күнегү, үз яшьтәшләре белән уртак тел табу, көндәлек режимын, тәртип кагыйдәләрен үтәү, бер урында гына күп вакыт эчендә утыра белеп, булар барсы да инде бала өчен бик зур стресс. Һәм инде гадәттә бу яңа мәктәп кысаларына җайлашу этабы 2 ай дәвамында бара, ләкин инде бу 1 елга да сузылырга мөмкин. Бу инде баланың үзенчәлекләре белән бәйле. Һәм инде бу этапта барлыкка килә торган проблемалар, алар шулай ук баланың үзенчәлекләреннән тора. Чөнки кайбер балалар бит инде мәктәпкә бик тиз җайлаша, кайберәүләренең төрле психологик проблемалар килеп чыгарга мөмкин. Шулай ук инде укуында, тәртибендә тайпылышлар булырга мөмкин. Хәзер бит инде бик күп баланың уку, язу, санау күнекмәләре бик килеп чыкмый. Һәм инде тәртибе белән дә Килеп чыкмый дигәннән шундук сезне бүлдереп сорыйсы килә гафу. Ул нәрсә белән бәйлисең? Гел телефонда утыру беләнме? Чөнки бу проблема бөтен балада бар бүген көндә. Ул инде төрле проблемалар белән бәйле. Төрле сәбәпләре бар аның, баланың игътибары белән дә бәйле. Бала бер нәрсәгә игътибарын юнәлтә алмаудан инде гиперактивлык та бар бит инде хәзер безнең. Һәм бала әзер булмаса мәктәпкә, әле әзер түгел икән мәктәпкә барырга, шул тарафтан да булырга мөмкин. Балалар бакчасына йөрмәгән балалар белән нинди проблемалар туа? Балалар бакчасына йөргән, инде балалар бакчасына йөрмәгән балалар арасында әлбәттә инде аерма бар. Чөнки балалар бакчасына йөргән баланың мондый охшаш ситуациядә булу тәҗрибәсе бар. Һәм инде андый балага әлбәттә инде бу яңа шартларга җайлашу җиңелрәк. Ләкин инде монда да бөтен әйбер дә индивидуаль рәвештә, чөнки бу балалар бакчасына йөрмәгән балаларның инде бу этапка җайлашуы ата-аналарның әле мәктәпкә хәтле балаларның тормышын оештыру этаплары белән бәйле. Мәсәлән, баланың социаль тормышы актив икән, төрле түгәрәкләргә, секцияларга йөрү тәҗрибәсе бар икән, башка балалар белән аралашу тәҗрибәсе бар икән. Бу инде әлбәттә ситуацияны җиңеләйтә һәм мондый балага шулай ук җиңелрәк булачак яңа шартларга җайлашырга. Менә гиперактивлыкта бар дидегез. Андый балалар ничек җайлаша һәм аларга ничек ярдәм итеп була? Безнең инде бар диагноз синдром дефицита внимания и гиперактивности дигән. Һәм инде без бу үзенчәлекне инде в рамках диагнозы карасак, бу әлбәттә инде бик зур проблема. Мин үземнең эшемдә дә, менә Республика психиатрия хастаханәсендә мондый балалар белән очрашам. Һәм инде бу бит инде проблема мәктәптә генә килеп чыкмый. Бу проблема баланың бәләкәй чактан күренә башлый, аның билгеләре 3-4 яшьтән. Һәм инде бик тә мөһим бу билгеләрне күргәч, әлбәттә ата-аналарга инде шунда ук белгечләргә мөрәҗәгать итәргә. Нинди билгеләр ул? Кыска гына әйтсәк. Гиперактивлык инде бала гиперактив, Гел хәрәкәт итәме, сикереп торамы? Менә үзем шундыйрак мәктәптә мин
Дәресләрдә менә бер урында тик утыра алмыйдым. Менә тимдә менергә Дәрес вакытында класс буйлап тегесенә йөритеп. шабырга кирәк, бер кызны шиметеп алырга кирәк, бер малайга бәрелеп китәргә кирәк. Ала алмас. Ну, бәләкәй чакта инде ул күбрәк шул хәрәкәтчәнлек, шамадан тыш хәрәкәтчәнлек инде. Бер урында гел селкенеп тору. Андый баланы укытучы нишләтергә тиешсең анда? Ул сынган указкалар, миңа очкан акбурлар, бик күп. Пишмакта басып торалар. Шынлыкта да инде андый балалар укытучының да, ата-аналарының да бик күп көчен таләп итә инде. Бу проблема белән инде менә нейропсихологлар эшли, психокоррекция эшен алып баралар инде андый балалар белән. Әлбәттә инде ата-аналарга неврологка, психиатрга мөрәҗәгать итәргә кирәк, психологка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бу димәк инде укытучыларның, әтиәниләрнең балаларга ярдәм итүнең үзенчәлекләрен бер өлеше шулай бит. Белгечләргә мөрәҗәгать итү. Бар аның икенче ягы да менә в рамках диагнозы карамасак, бар бит инде балалар менә гиперактив, хәрәкәтчән, ләкин алар әле мәктәпкә әзер түгел. Менә мин гел үземне искә төшерәм. Менә Алмаз да әйтеп китте, мин укыганда, мин 6 яшьтән бардым инде мәктәпкә, һәм бик барасым килде мәктәпкә, ләкин психолог әле әзер түгел дигән иде. Менә тәртип буенча әзер түгел. Бәхетле, мине 5тән биргәннәр. Әйе. Шулай ди син уйнап йөргәнсең дәресләрдә. Һәм инде менә бер ел эчендә укытучылар гел зарланалар иде инде тәртибемә. Менә бер урында гына утыра алмаганмын. Һәм инде 2нче класска килгәч, укытучылар шаккатты. Чөнки менә гел үзгәреш, уже менә әзер булмаганмын мөгаен мәктәпкә, бер ел көтәсе калган. Әзер икәнегез күренеп тора, тик кенә утырасыз. Сәлкем мишәдә һәм гомумиләштереп сезнең киңәшләр, әлеге юнәлешләр буенча. Бик тә мөһим инде бу этапта бала беренче тапкыр мәктәпкә барганда инде нинди хис-кичерешләр белән бара мәктәпкә бала. Һәм бу хис-кичерешләр нинди булуы инде ата-аналардан тора беренче чиратта. Ата-аналарның таләбе инде әкренләп мәктәпкә карата мәхәббәт уяту. Чөнки инде бала мәктәптән курыкса, аның бит инде кеше укуга түгел, менә бу курку хисен бетерергә китәчәк. Һәм инде бик тә мөһим ата-аналарга баланы яратырга һәм ничек бар шулай кабул итәргә. Ниндидер билгеләр өчен, дәрәҗәләр өчен түгел, ничек бар шулай бала инде моны тойырга тиеш. Шулай инде ата-аналар күбесе баланы шамадан тыш түгәрәкләргә, секцияларга бирәләр беренче класстан ук. Бу инде дөрес хәл түгел, чөнки баланың инде көче беренче класста менә шул укуга китәргә тиеш. Менә шул яңа мәктәп кысаларына җайлашуга китәргә тиеш. Тиешләрен аңладык, тиеш дип әйтүе генә җиңел, ләкин гамәлдә аны тормышка ашыру авыррак, ләкин ашырга тырышык. Кунакка килгән өчен рәхмәт яусын, эшегездә уңышлар сезгә. Бездә кунакта медицина психологы Илгизә Исмәгыйлова булды. Манзара үз эшен кыска гына рекламадан соң дәвам итәчәк. Белгечләр быелның сентябрьдә шактый җылы, хәтта иссе булыр дип фаразлый. Ул белгечләр, үрмәкүчләр һәм аларның пәрәвезләре, шәхсән үзем имеш-мимешләргә ышанмыйм, синоптиклардан килгән төгәл мәгълүмат белән танышыйк. Исәнмесез, бу атнада һава торышы белән сезне мин иркә таныштырам. Антициклон йогынтысында җөмһүриятебездә эссе һәм явым-төшемсез һава торышы саклана. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Балуазнакы Әлмәттә алмашынучан болытлы һава 29 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама яршалы Алабугада кояшлы температура 30 градус. Төньяктан Актаныш Агржи Менделеевскида явым-төшемнәр көтелми җылылык 31 градус. Төньяк көнбатыштан Арча Кукмара Балтачта алмашынучан болытлы һава 30 градуска кадәр җылыта. Көньяк көнбатышта Болгарбай Чүпрәлдә аяз температура 30 градус. Чистая Нурлатма Мадышта алмашынучан болытлы һава 31 градус җылы. Җил көньяктан уртача тизлектә.
Merkezimiz Qozonda oyazuşan bulutlu hava, yağım düşümler kütülmeyi, temperatürü gündüz 30-32 gradus жылы, jil gün yoktan ortaşa tezlikte. Atmosfera basımı Türkümüş bağanasının 765 mm teşkil ete, havanın şağıştırmaşı adımlılığı 46%, jirinin magnit kırıtınış. Hava turuşturunda eligemine şular edeceğleriniz matursun. Қазан тағын бір зұр уақиғаға әзірлене. 7 сентябрдан алып 11-не қадар 18-ші Қазан халықара мұсылман киносы фестивалі ұзашақ. Бұйыл қатнашу тілегін білдіріп дүнияның 44 иліннен 625 ғариза келген. Оның қатнашушылары білен әңгәмәләр сериясын дәвам итәбез. Бізде қонақта Татарстанның от қазанған артисты, театр һәм кино актері, режиссер Ирек Хафизов. Ирек әфәнді, исәнмісіз? Сәнмісіз, қайырлы ертелер. Ирек, сәлем, қош келдің. Қазан кинофестивалінде қатнашырдай Татарстан фильмнары нендей, үзіншәліклері, айырмалары нәрседаларын? Білесізме, біз бейтінде Аллаға шүкір ел сайын дерлік, қазір өзіміздің Татарстанымызда кинолар түсіріп келеміз. Ел сайын өзімізше кино сәнғатын олға тәрірге тырышабыз. Елда міне бұлтырлары біздің Мансур Ғиләжевнің «Исәнмісіз» фильмі қатнашты, ол режиссер Илдар Ягафаров. Ол енді бұйылда башқа фестивальлерді де 2 гран-приға ие болды. Бұлтыр ise шул мұсылман кинофестивалінде қатнашып, ол біздің президентінің айрым бөлігіне ие болды. Шуған көре өзімізде түсірілген фильмлерді Аллаға шүкір салғылана бара. Келешекте Алла берсе тағында зорырақ масштабларға шығыр деген үмітте қаламыз. Амин бір түсірген материал бізде шоқтай татар әдебиетінің қайсығын әсерін алма, аңа өзіне бағыштап бір кино түсірілік, келешекте де әлігі исімлік сонлары арта көрсін еді. Бұйыл ненде кино қатнаша һәм әлігі кинода сен түстің ме? Бұйыл ялғышмасам Ғалимжан Ибрахимовның Алмашуар әсәрі, ол енді башқа исім астында Тарлан деген. Бұл Қазақстан білән Татарстанның бірден проекті. Аның яртысын түсірділер Қазақстанда, яртысын түсірділер мұнда, өзіміздің Татарстанымызда, Әлки районында. Жоқ, ол фильмда мен түшмәдім, әммәді ләкин қатнашым бар. Ол фильмні мен татарчаға тауышландырдым. Міне бейт. Бүгінде түшкенге қарағанда да қатар керек. Шуңа көре бір главный түп рөлді ойнаушы артистінің тауышы менікі болашақ. Өзіңіз режиссер боларақ нендей әсер білән янып кейіп ересіз бүгінгі күнде? Режиссер боларақ деп, міне бұйыл әлі Аллаға тапшырып, шондай зор ішке алынырға туры келді. Милеуша Ләбинның яғынан бик зор рахмет тәқдим болды да, Әмирхан Еникинің 3 әсәріне негізленіп, сценарийсы Лера Бакиева, Мәскәу сценаристынықты, 823 километр деген фильм түсірдік. Бүгінгі күнде съемкалар тәмам. Олға табәлі кино үстінде ішлері көп, зор. Яңа ел алдынан өзіміздің тамашашыларымызға әзірлеп бітірге тырышырбыз деп ойлаймын. Әлі кинолар прокатқа шығашақ ма, яки телеканалда көрсетілешек ма, яки интернетте көріп бұлашақ ма? Жоқ, интернетте да, телеканалда да түгіл, ол зор экран үшін баштайында шул прокат үшін бұлашақ. Міне сіз өзіңіз режиссер да актер боларақта нешік деп міне бәлейсіз. Өзіміздің жерлі актерлар білән ішлеу рәхатрак ма, яйсе Мәскәу шетел актерлары білән? Шилтил артистлар бұлайда танылған бетінде, мен инданың әрбір проекттар ішлеген сөйін айтам, бізге өзіміздің артистларымызны көтеруге керек, өзіміздің артистларымызны танытырға керек. Біз өзіміздің Қозғанымызда ғана қойнарға тиіш түгіл, зор масштабқа шығарға тиіш. Өзіміздің артистларымызны йылдыз жасарға тиішбіз. Әрбір артистінің қатнашқанда, әлбәтте, олмаз менің біле келішір гонорарлары да өсерге тиіш. Шуңа көре кино сәнғаты ол бетәлі мінәттігінен артист шақырдым, мұннан артист шақырдым, кішіні кімләңгіне мақтаны отырға керек ме? Өзіңнің артистларыңны өстіріп, өзіңнің киноңны өстіріп, өзіміздің тамашашыбызға, һәм де кең дәрияға тәқдим етерге тиішбіз. Шуны тағы бір қабатлы әлі тағы да қышқырып ратып еттін. Сен келештің, аңладым, көресің. Міне түшіруді үлішігіз кірген фильмларда Қазан кинофестивалында нендей келешек көресіз?
Әлбәттә үзеңнең эшең кергән фильмнарга инде ул зур киләчәк, әйбәт киләчәк юрыйсы килә. Менә әйтеп киткәнемчә, монда төшергән фильмнар үзебезнең регионнарда гына түгел, башка фестивальләргә дә чыгып, үзебезнең татар телебезне ишетсеннәр. Менә без бит карыйбыз, төрле фильмнарны карыйбыз, төрекчә сериалларны карыйбыз. Аның бит инде тавышландыруы бара, әмма дә ләкин төрек сүзләре кулакка керә. Шул ук казак фильмында, үзбәк фильмында карыйбыз. Башкорт фильмнарында карыйбыз. Нигә әле безнең фильмнарны шулай ук менә безнең бит инде татарча фильмнар татар телендә бара, аста инде субтитрлар язылган. Шуңа күрә мин үзебезнең телебезне дә һәм кинобызны да киң дәрьяларга тарату ягында. Күрсеннәр. Һәм дә инде безнең кинематограф үссен. Аллага шөкер, менә ел сайын инде 18нче тапкыр шушы күркәм фестивалебез барлыкка килде. Безнең Казаныбызга дөньяның төрле якларыннан киләләр, Казаныбызны күрәләр, безнең менталитетыбызны күрәләр, безнең сәнгатебез белән танышалар. Монсы да бит зур плюс булып бара, килешәсе. Bütün сүзләрен хак менә печать кенә сугасы да басмага бирәсе дип әйтте ди. Шулай да театр эшчәнлегендә сорамыйча булдыра алмыйбыз. Бәйрәм уңай алдыннан сез инде август спектакльләрен башлап җибәрдегез, шулай бит? Аллага шөкер, башлап җибәрдек. Иң беренче спектакльне башлап җибәрдек. Зал тулы халык. Үзебездә шаммыйбыз, мин әйтәм, менә халкыбыз спектакльләргә сусаган, иртәгә дә уйныйм, берсе көнгә дә уйныйм. Бүген дә спектакль, килегез, театрыбызның ишекләре, Тинчурин театрының ишекләре ачык. Шушы бәйрәм алды спектакльдә 10 спектакль куябыз. Субхана. Төрле спектакльләр, төрле жанрларда, комедиялар, фаҗигаләр дә бар. Нинди жанрда карыйсызлар килә, тамашачыбыз, рәхим итегез, көтеп калабыз. Сезон кайчан ачылачак? Сезон, Алла бирса, сентябрь айында үзебезнең Кәрим Тинчуринның туган көне 15 сентябрь көнне без 89-нчы сезоныбызны ачып җибәрәбез. Хош килсен 89-нчы сезон, исән-имин эшләргә яссын, кинода үссен, театр сәнгате дә алга барсын, кунакка килгән өчен рәхмәт яусын. Рәхмәт дусларым, амин. Бездә кунакта Татарстанның от казанган артисты Ирек Хафизов булды. Кунагыбыз белән сау булашып, Рөстәм Егоровның иҗаты белән танышыйк. Әби бик матур җырлаган иде. Можга шәһәрендә анда дубитель завод бар иде. При нем самодеятельность булды һәм ул анда җырлаган иде. Баян белән гармонда минем уйнады бабай әти ягыннан. Мамадыш районыннан. Ул миңа сеңде аннан гармонда, баянда уйнарга, әбидән җырларга. Ижауда туып, үсеп, Казанда музыка көллиятен тәмамлап, бүген Мәдәният институтында белем алар Рөстәм. Яшь талантлы егетнең бар тормышы эше алда. Беренче җырым булды Салкын шәй. Салават абыйның, мин аны 3 яшьтә җырлаган идем Сабантуйда, Тәкәнештә. Анда бик кызык ситуация килеп чыкты. Әни апа белән чәчләрне ясый иделәр. Һәм анда плойка торды өстәлдә. Мин бер кул белән тотындым ул кайнар плойкага. Кулны пешердем. Аннары миңа җитмәде бугай. Мин тагын икенче кулым белән шул плойкага тотындым. Әтинең карбазы бар авылда. Аннан фалькага шәй пакетына карны алды да, шулай бер кулым фольга пакетында булды, икенче кулымда микрофон, һәм шулай җырладым Сабантуйда. Анда бик зур машина бүләк иткәннәр иде, кызыл төсле.
Шулардан минем иң яраткан композиторларымның берсе ул Сараба Садыкова һәм Рөстәм Яхин. Сараба Садыкова бик күп җырлар язды, әмма ләкин шул җырлар аның вакытта алар билгесез калды. Шундый вакыт булды. Һәм хәзер мин Әлфия Газизовна Айдарский белән элемтәдә торам. Ул аның кызы. Ул миңа бирә җырлар башкарылмаган. Һәм мин аны җырлыйм. Менә шулай җырлыйбыз. Җыр Илһам Шакиров бик ошый җырлаганы, Хайдар Бигичев. Хәзерге вакытта Зәйнәп апа Фәрхетдинова, Ришат Тухватуллин. Тыгыз ритм, мәктәп, музыка түгәрәгенә йөрү, иртәдән кичкә кадәр һәр минуты язылган аның. Рөстәмнең чит төбәкләрдә дә чыгыш ясау тәҗрибәсе бар. Казакстанда анда Сабантуй булды, Талды Курганда. Анда миңа бик нык ошады. Бүтән традицияләрне, бүтән татарлыкны дисәм, алар сакладылар һәм шул күңелгә ниндидер җылылык өстәде. Бәләкәй чагымда әни миңа әйтә иде, җырны, сүзләрне онытсаң, җырла нәрсә онытмадың. Һәм бер шундый чара узган иде, анда мин кадерле сөекле картларым җырын җырладым. Сүзләрне оныттым. Беренче куплеттан икенче строчканы өченче куплетта җырладым. Аннары өченче куплетта икенче строчканы икенче куплеттан җырладым. Шулай бөтенесен бутап, туктамаенча җырны җырлап бетердем. Шушы ситуациядән чыгу юлын таптың. Әйе. Анда да әнинең киңәше. Әйе. Тормышның төрле чаклары бар. Авырлыкларга бирешми, югалып калмасаң, барысына да ирешеп була. Манзара тапшыру өчен Дина Саттарова, Әмирза Алишев. Татар халкының яратып әзерли торган милли камыр ризыклары бик күп. Шуларның берсе гөбәдия. Ничек ул камыр ризыкларын ашамыйча түзәргә? Ул һәр бәйрәм табынаның бизәге булырлык. Аны өлкәннәр дә, балалар да ярата. Һәр хуҗабикәнең гөбәдия пешерү рецепты бар. Әлбәттә, ашсыз остасы Резидә Хусайновныкы да ул үзенеке. Әссәламу алейкум, хөрмәтле милләттәшләр. Бүген без сезнең белән татар халкының кунак истәленә генә, кунакларга гына бирә торган ризыгы гөбәдия әзерлибез. Гөбәдияне инде без зур табада әзерләп күрсәткәнем сезгә булды. Бүген инде без сезнең белән вак гөбәдия ясыйбыз. Ул бик җайлы, ашларга да, табанга бирергә дә бик җайлы, ашарга да җайлы. Ашап бетермәсәң инде үзең белән игә алып китәргә дә бик җайлы. Шуңа күрә менә бу гөбәдияне дә карап торыгыз әле. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Иң беренче без камыр басабыз. Камыр өчен инде мин җылы сөт алам. Тыз салам. Шулай шикәр кыма салып җибәрәбез. Бер йомырка истим. Һәм инде шүпрә. Әйбәтләп болгатабыз. Ун истибез. Өретелгән атланмай салып җибәрәбез. Бер ике эш кашык салам инде мин. Һәм менә шуны әйбәтләп болгатамын. Менә шундый безнең камырыбыз булды. Менә йомшак кына, кулга да ябышмый. Камырыбыз ял итә тора. Без инде эшеккә әзерләнәбез.
Гибәдияне табага ясаган вакытта без аны катлам-катлам ясыйбыз. Инде менә шулай вак гибәдия ясаган вакытта без йөземне, дөгене бергә булгатабыз, майын да, шикәр кымын да салып бергә булгатабыз. Ул вакытта гына эшләргә җиңел була. Менә мин инде дөгене салам. Безнең бүген камырыбыз әз, шуңа күрә инде мин 4-5 генә ясармын. Менә шулай дөге алам. Дөгегә шикәр кымы салам. Менә шулай. Вак йөзем истим. Вак йөземне юып, әзерләп куйдым инде мин. Үй температурасында торып йомшаган май истибез без аңа. Әлбәттә, бәлеш майны бозмый инде. Әз генә туз да салып җибәрәм. Дөгене тузлы суда пешерсәгез, ул вакытта кирәкми инде. Ишеген әзерләгән вакытта гына камыр ял итеп алды безнең. Шундый кичкенә түгәрәкләр алам. Ул инде 50 граммнар шамасы, аны кул артыгын алмый. Менә шулай. Менә шулай хәзер түгәрәк иттереп, гибәдиянең камырын шулай җәябез. Хәзер без кыртны салабыз. Менә эшлеген инде моның кул белән салырга кирәк. Хәзер безгә йомырка кирәк була. Һәм өстенә йомырканы салып чыгабыз. Хәзер безгә гибәдияне бекләргә кирәк. Менә шулай. Кырыен шулай матур гына узурлар ясап, бегеп чыгабыз. Менә исте шулай ачык калды. Безнең истенә инде камырыбыз бар. Кул белән генә шулай җәеп җибәрәбез дә, һәм инде өстен каплыйбыз. ...180 градуста кайнар мишкә 15-20 минутка куябыз. Аллага тапшырдык. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Исән сау пешеп чыксыннар әле. Шатлык белән ашарга насыйп булсын. Ай-яй-яй-яй, субханалла, машалла. Табыннарыгыз һәр вакытта мул булып, якыннарыгызны тәмле ризыклар белән генә сыйларга насыйп итсен. Һәр вакыттагыча бик зур рәхмәт, ашаган кебек булды. Хәзер төшләргә кереп интектерер инде бетте ди, без тапшырын дәвам итик. Машина белән булсынмы, җәяүме, самолеттамы, мөһим түгел. Сәяхәтләрне һәр кеше ярата. Аның тагын бер төрен оныттың әле, алмаз телевизор экраннары аша булса да сәяхәт итәргә була. Кызык дөнья сәхифәсендә Гөлинә Харрасова бүген сезне Байкалга чакыра. Тукта, Гөлинә Шәймуллина иде бит. Гөлинә Харрасова. Гөлинә шул ук, фамилиясе гына үзгәргән икән. Гөлинә, рәхмәт.
Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Бүген мин сезне дөньядагы иң тирән күлгә Байкалга чакырам. Ул Монголия чигенең төньягында, Сибир таулары янында урнашкан. Күлнең мәйданы 31722 квадрат километр, тирәнлеге 744 метр, озынлыгы 636 километр. Күл көньяктан алып төньякка таба сузылган. Шуңа күрә аның ярлары охшаш та түгел. Климаты, пейзажы алмашына. Байкалга сәяхәткә әзерләнгәндә аның кайсы ягын күрәсе килгәнлеген уйлап бетерегез. Туристлар арасында күлнең Иркутск һәм Бурятия юнәлеше популяр. Беренчесе уңайлык сөючеләр, икенчесе экстремаллар өчен туры килә. Иркутск ягын сайлаган очракта Байкалның иң зур утравы Альхонны күрергә кирәк. Аның мәйданы Сингапурдан да зуррак, 730 квадрат километр. Күлнең башка утрауларыннан аермалы буларак, монда кешеләр яши. Шаманлык культы бар. Борчыган соравыгыз булса, аларга мөрәҗәгать итә аласыз. Иркутск ягын сайлаучылар Байкалның иң матур җиренә Кымлы култыгына барала. Ул Байкал яны милли паркында урнашкан. Тыюлык табигаты үзгә бигрәк матур. Монда кызынырга да була. Су керәм дисәң, суграк, җәен Байкал 22 градуска кадәр генә җылына икән. Кымлы култыкта ярдан кала тагын бик күп кызыклы әйберләр бар. Әйтик, хәрәкәт итүче агачлар. Бу күренешкә җилле көндә тап буласың. Кымлыкта агачның тамырлары өскә чыгып үскән. Җилдә агач тамырлары белән бергә селкенә, бу күренеш хәрәкәтне хәтерләтә. Сәер агачлардан кала култыкта күп санлы подсыннарын очратырга була. Бу шулай ук шаманизм культы белән бәйле. Кымлы култык үзенең гаҗәеп матур кояш батулары белән дә данлыклы әле. Хәзер Бурятия ягы буенча да йөреп кайтык. Монда сез кунакханәләрне очратмаячаксыз. Шуңа да машина чатырда төн кунырга әзер булыгыз. Бу маршрутта иң матур урыннар мөгаен Шеверкутск һәм Баргузинск култыклары. Алар тыюлык территориясендә урын алган, шуңа күрә биредә төзелешләр очратмассыз. Табигать белән икәүдән икәү генә калыр өчен менә дигән урын. Тән һәм рух гармониясын тапкач, Баргузинск култыгыннан ерак булмаган Горячинскка юл алыгыз. Бу авыл бик борынгыдан төзелгән. Аңа стара брятлар нигез салганды. Шуңа да биредә рухлар, төрле күренешләр белән бәйле риваятлар яши.
Россия һәм Монголия шигендә янар таулар бар икәнлеген белә идегезме әле? Алар барысы да Саян тауларында урнашкан. Артык биек түгелләр сүнгәннәр рәтендә. Араларында иң биеге Кропоткин вулканы. Аның биеклеге 90, тирәнлеге 60 метрга җитә. Ягъни янатау эченә 20 катлы йорт сыяр иде. Каралы яшькелт төстәге янартау башы куркыныч булып күренеп тора. Тау битләрендә үлән дә, мүк тә үсми. Саян тауларына барырга уйласагыз, арендага аталыгы чөнки машина белән керергә юлы юк, җәяү ераграк булыр. Байкал буенча кайсы юлны сайласагыз да, сезнең сәяхәтегез һичшиксез мавыктыргыч һәм онытылмас булачак. Пәнҗешәмбе без сезнең белән Россиянең алтын хуҗасына кергән шәһәрләре белән танышырбыз. Ә бүгенгә мин сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Эт кешенең тугры дусты диләр. Каян чыкты икән бу әйтем? Чөнки ул аңа ничек дип әйтик инде? Дуста, тугры. Һәм менә шәһәр урамнары буйлап йөргәндә этләрнең нинди тукымнарын гына очратмыйсың албас. Менә шитсу тукымы хуҗаларына тугры микән? Дус микән? Без декоратив йорт хайваннарына карата бәхет йомгагы дигән сүзләрне кулланырга яратабыз. Сәхифәнең бүгенге герое исә бу аңлатмага тулаем туры килә. Гәрчә исеме кырыс итеп шитсу, ягъни кечкенә арыслан дип яңгыраса да. Әлеге этне хайваннар патшасы белән күпереп торучы йомшак яллы гына бәйли. Анысы да йонын дөрес итеп кырган очракта. Бу тукым этләрне 7нче гасырдан Тибетта үрчетә башлыйлар. Соңыннан ул Кытай императорына бүләккә тапшырыла һәм исемле була. Шитсу дип атап патша иркә кечкенә эткә куюлык истәргә тели. Аны арысланга охшатып йонын кырдыра. Кытайдан әлеге тукым Бик Британияга, аннан Америкага эләгә. Бүгенге көндә шитсуларны бездә дә очратып була. Таныш булыгыз, Казан кызы Капа. Барлык башкала туташлары кебек үк модадан калышмый, һәр чыгышы подиум. Йоннары таралган, йылык-йылык килә. Ялласы албантик резинка белән җыелган. Курчак инде. Янындагы паркта ул йылдыз. Узып баручылар игътибарсыз калдырмый ди хуҗасы. Салаховлар гаиләсе Капаны 1 ел элек белдерү буенча Яршаулыдан ук алып кайта. Ул вакытта 2 айлык кичек иде диләр. История того, что мама очень хотела собаку. Капа белән танышу тарихы бераз иртәрәк башланды. Әним бик тә эт алырга хыялланды. Аларның төрле тукымнары турындагы мәгълүматлар белән танышты. Көннәрдән бер көнне миңа шитсу кирәк диде. Аннары эзли башладык. Өйгә алып кайткач, озак кына ияләнергә туры килде. Бездә песи яши иде инде, әмма эт башка икән. Аның белән үзеңне башкачарак тотарга кирәк. Беренче көннән өйдә җиһазларны күчерү процессы башланды. Ник дигәндә Капабыз бик кечкенә һәм актив иде. Әллә нинди ярыклар табып кирип китә дә, чыга алмыйча азаплана иде. Берничә көндә үзе өчен куркынычсыз мөхит тудыртты. Не бойся, она не кусается. Барлык кеше белән дустана мөнәсәбәттә, бигрәк тә балалар белән тиз арада уртак тел таба. Сыйпаганнарын, кочаклаганнарын ярата икән. Шитсуны бер ялгызын өйдә калдырырга ярамый. Ул моңа бик борчыла, курка икән. Хуҗаларына бик тиз ияләшә. Алар янәшәсенә ятып йоклый. Йыртыгыз зур булса, үзе генә калырга куркып артыгыздан ияреп йөриячәк. Барлык этләр кебек үк аларны урамга алып чыгарга кирәк. Әмма шитсуга килгәндә бу эшнең аерым бер кагыйдәләре бар. То есть для нас проблема выйти в парк, когда очень людно. Кеше күп йөргән вакытта паркка чыкмыйбыз, чөнки шитсу бик аралашучан, узып баручыларны игътибарсыз калдырмый, бик озаклап күзәтә, я яннарына барып уйный башлый. Балалар Капаны күрсәләр, ура балалар, сыйпый, кочаклыйлар.
Эт тә үзен яраттыра. Кыскасы, һава суларга чыгуыбыз бик озакка сузыла. Шуңа да урамга иртәнге сәгатьләрдә чыгарга тырышабыз. Любит, когда ечешь пузика. Ул үзен кашыганны, төп уйнатканны ярата. Бик юмарт, тыныч күренсә дә, ырылдарга мөмкин. Әмма бу сирәк күренеш, әйтик, уенчыгын тартып алганда. Беренче көннән үк мине эштән каршы ала. Бу вакытта ул шундый ихлас итеп сөйгенә, аягымны салганчы иелеп кочаклыйм үзен. Эштә булганда да капым көтәдер инде дип уйлап куям. Тормышымны аннан башка күз алдына китермим. Гадәттә шитсу 20-30 сантиметрдан да зуррак булып үсми. Авырлыгы 10 килограммнан артмый. Йоны структурасы буенча кеше чәчен хәтерләтә. Бик куе, тиз үсә. Тарап, тәрбияләп торырга, эт парикмахеры, грумерга йөртергә туры киләчәк. Өегездә шитсу яши башлады икән, шуны белегез. Сез хәзер ялгыз түгел. Үзегезнең барлык игътибарыгызны, назыгызны шушы бәхет йомгагына бүләк итә аласыз. Ә ул сезгә үзенең тугрылыгы, ихласлыгы, юмартлыгы белән җавап кайтарыр. Иң бәхетле шагың, бәхет турында уйламаган шагың, дигән шагыйрь Шәүкәт Галиев. Алдағы сәгать нәкъ менә шундый булыр дип уйлыйм. Манзара тапшыруның икенче өлешен башлыйк. Саулармысыз, хөрмәтлеләребез? Моңсуланып утыру өчен сәбәп һәр вакытта булыр. Шатлана белик. Безнең иҗат төркеме һәм алып баручылар Әдилә Сәфәрова белән Алмаз Гәрәев моның өчен бар көчебезне куярбыз. Әбисе матур җырлаган, бабасы баянда уйнаган, үзе җырчы да, баянчы да. Рөстәм Егоров белән Динә Саттаров аралашып кайтты. Күренекле язучы, морза, бөек фикер иясе Лев Толстой гомеренең 6 елын Казанда үткәрә. Казан урамнары белән танышуыбызны дәвам итәбез. Чиратта Лев Толстой урамы. Манзара үз эшен кунакхана белән дәвам итә. Мөмкин мин чыгып торам. Игълан итә алмыйм. Алмаз дулкынлана, хөрмәтле телевизор караучылар, чөнки бездә кунакта Таяну нуктасы тапшыруның. Бездә кунакта Манзара тапшыруын 3 ел Алмаз Гәрәев белән алып барган коллега Таяну нуктасының хәзер яңа алып баручылары Луиза Закирова белән Альберт Шакиров. Исәнмесез, хөрмәтле хезмәттәшләребез. Луиза, бүген инде кунаклар кәнәфиендә дип әйтикме, нинди хисләр кичерәсез? Саумысыз, хуш килдегез башта. Хәерле көн, хәерле иртәләр. Монда авыррак икән, тегендә караганда күңелсезрәк инде, әлбәттә, чөнки авыррак инде, кара, ул бит авыррак күренеп тора. Кемгә алыштырдың син мине? Мин сине алыштырмадым, Алмаз. Урамның бер башында күрсәм, һичшиксез сиңа килеп, сәламнәремне биреп, хәлләреңне белешеп, узачакбыз инде. Амин, шулай була, күрсен инде. Тормыш ул бит менә көтелмәгәндә ниндер сюрпризлар бирә, шуңа күрә әле бәлки киләчәктә бергә эшләрбез, кем белә. Бу юлы бик зур сюрприз эләкте. Бик зур авыр сюрприз эләкте. Ничек уйлыйсыз, ничемнән нәкъ сезне сайлап алдылар? Мин дә тыйнакына үземнән башлап китәрмен, чөнки мин Таяну нуктасы тапшыруының күп еллар продюсеры һәм мөхәррире булып тордым һәм алга таба булачакмын да. Шуңа күрә менә Алмаз киткәч, башка эшкә күчү сәбәпле яңа сезонда парлы алып баручылар кирәк дигән фикергә килгәч инде җитәкчеләр. Күрәсең, мин кунакларны да беләм, темалар да якын миңа һәм инде әлеге тапшыруның эчендә булганга күрә, күрәсең, мине сайлаганнардыр, хатын-кыз роленә мин туры килгәнмен. 3 ел эшләргә өйрәттем дә үзенә менә ташларга китте. Алмаз, әмнә мин сер итеп әйтәм, Таяну нуктасында кастинг игълан иткәч, мин Луизага әйттем, нишләп сез кеше эзләп йөрисез? Үзең чык та алып бар дидем. Менә Әдиләдән торган икән бу. Инде Альбертка килгәндә, Альбертны без бөтенебез дә шундый төпле, шундый җаваплы, үз фикере, үз карашы булган журналист буларак беләбез, тамашачылар. Инде ул аны һәрдаим тапшыруларында да, социаль челтәрләрдә дә исбат итеп тора. Шуңа күрә аның биредә булуы юкка гына түгел. Һәм тагын тапшыру өчен бик файдалы ягы, бик күркәм ягы. Ул менә
нинди генә мәсьәлә булмасын, нинди генә проблема булмасын, аның төбенә асылына төшенмичә туктамый. Ә без бит инде тапшыруда сөйләшер өчен генә җыелмыйбыз, нинди мәсьәләләрне безгә хәл дә итәргә кирәк. Шуңа күрә инде ышанабыз, Альберт шул мәсьәләгә төшенеп, инде кыю сүзе белән туктамыйча хәл итәргә, әлеге мәсьәләне хәл итәргә дә ярдәм итәр. Шуның белән абруй казанган. Бүген артык тыйнак әле син үзе. Альбертның үзенә дә сүз бирик. Менә Таяның уртасына нинди темалар ничек сайлана? Темалар беренче чиратта көн кадагына дип әйтегәндә, алар инфоповод дип әйтегәндә, без аны татарчалаштырып күпмедер дәрәҗәдә мәгълүмати сәбәп булган һәм бүгенге көндә актуаль булган темалардан башлана, ниндидер резонанс тудырган, кемнедер борчыган сораулар. Һәм алар арасында Таян нуктасының башка ток-шоулардан шулай яхшы уңай ягы белән аерылып тора торган бер ние бар, үзенчәлеге бар. Ул гел ниндидер шоу-шоу артыннан гына кумыйча, мәңгелек темаларында күтәрергә курыкмый. Ул кемгәдер ничектер салмаграк темалар булып тоелырга мөмкин, ләкин менә тормышның шул ягы да бар бит әле дип, тамашачыны җәлеп итеп, аңа игътибарны юнәлдерә торган шундый темалар, алар инде минем өчен аеруча кадерле мәңгелек темалар дип әйтик инде. Кайчанда җилләр үзгәреп торса да, даими кала торган. Төрле юнәлешләрдә куллашуларга җинәен тапшыру, тырыша һәм ул үз кыйбласында тугры, менә четерекле мәсьәләләргә килгәндә, ул очракта ничек дәршмичә калырга, ул очракта ничек үзеңне кулга алырга һәм шул четерекле мәсьәләгә бәйле рәвештә әле бит кунакларын да җайларга кирәк. Бөтен кеше дә килергә ашкынып тормыйдыр бәлки. Бу очракта барысы да хукукый кысаларда юридик ниндидер нормаларны бозмыйча уйлаган, үзең теләгән фикерне җиткерергә була. Шуңа күрә нидер четерекле, ул әлбәттә четерекле, инде кытыклый торган, кайсыдыр ягы белән чәнештерә торган темалар булырга мөмкин, ләкин без шуңа да журналистлар инде беренче ел гына эшләмибез, һәм шуңа да без телеканал һәм миллионлаган аудиторияга сөйли торган телеканал, ул темалар безнең өчен авыр булмас дип уйлыйм. Әгәр дә барысы да менә шул тиешле кысалардан чыкмый икән, моның өчен берәү дә башка сукмый. Менә ток-шоу форматы сезнең өчен яңалык түгел икәнен беләбез, ә менә аның нинди үзенчәлекләре һәм кыенлыклары бар? Ток-шоу дигәндә монда Луизадан башларга кирәктер инде, аның хатирәләре свежийрак. Безнең ток-шоу ул инде федераль каналлардан нык аерылып тора. Чөнки федераль каналларда анда бер генә юнәлеш булса, безнең менә әйтеп киткәнебезчә юнәлешләр төрле. Монда икътисадта, монда сәясәттә, монда гаиләдә, монда балаларда, монда тәрбиядә, барысы да һәм шуның белән кадерле һәм кызык та безгә тапшыру. Чөнки монда төрле яклап менә үзеңне беренчедән үстерә аласың һәм тамашачыны да үстерә аласың. Һәм монда федераль каналлардан менә аермалы ягы буш сүз сөйләргә килмиләр. Монда үз-үзеңне күрсәтергә килмиләр, үз-үзеңә пиар ясарга килмиләр. Монда үз өстендә ниндидер миссия тотыган кешеләр килә. Менә мин әйтмәсәм кем әйтер дигән кешеләр. Үз фикерен җиткерергә теләгән кешеләр. Һәм алар актив позициядә булган. Һәм алар менә иҗат иҗтимагый тормышта актив булган кешеләр түгел. Монда дәүләт структурасында да андый кешеләр бар. Мәдәнияттә, сәнгатьтә, шул иҗтимагый тормышта да менә шундый кешеләр бирегә килә. Шуңа күрә һәм үзенчәлеге дә шунда. Татарча әйтеп әйткәндә, Пабулату мине дә чакырырсың әлбәттә. Мин сине һәр вакыт чакырам да син килмисең генә бит. Аннары тагын менә каршылыклы яклар дидегез. Ике каршылыклы як бар. Беренчедән ул тел мәсьәләсе, чөнки бик күп спикерларны чакырасы килә, төрле спикерларны чакырасы килә, әмма аларның сөйләмнәре кызганыч түбән дәрәҗәдә, менә татар телендәге сөйләм дәрәҗәләре. Икенче барьер инде ул кешенең эчендә булган цензура. Менә без аны берничек тә җиңә алмыйбыз. Менә татарларда ул бар, курку менә мин булай әйтсәм нәрсә булыр микән, ә менә моны әйтмәсәм ничегрәк булыр микән? Нәрсә уйлар? Менә бу барьерны үтсәк, безгә күпкә җиңелрәк булыр. Һәм без аны үтәбез дә, менә беренче тапшыруларга ничегрәк тапшыру җыя идек без, һәм хәзер ничек җыябыз? Алар аерылалар. Без адым сайын кешене тәрбиялибез, шул тамашачыны, спикерларны, кунакларны. Димәк, бүген кичке 7дә туры эфирда сезнең инде дебютны күрә алачакбыз. Иншалла. Тәүге тапшыру, өстәүле булсын берүк, чын күңелдән шатбыз әлеге дуэтка. Луиза экранга сыймастыр инде Альберт янында дип әйтте. Тамашачыларыбыз артып торсын һәм инде бу тапшыруны кич сайын менә безне кебек тамашачылар да көтеп алсыннар.
Зур рахмат. Амин, шулай булсын деген теләктә без сез белән саубуллашабыз. Бездә кунакта таяну нуктасы тапшыруның яңа алып баручылары Луиза Закирова белән Альберт Шакиров булды. Хәерле сәгатьтә дип теләп калабыз коллегаларыбызга, бары тик уңышлар насыйп булсын. Субханалла. 3 ел эшләп беренче мәртәбә кулын тотам. Траттата бүгін тиеттері була, тик бүгін түгел, түгел бір ойдан 22 сентябрьдә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында Әлмәт Татар дәүләт драма театры гастроле узачак. Тамашачыларга бу көнне Россиянең һәм Татарстанның иң яхшы дип табылган спектаклен тәкъдим итәчәкләр. Шул уңайдан бездә кунакта Әлмәт Татар дәүләт драма театры директоры Фәридә Исмәгыйлова белән театрның актеры Динар Хөснетдинов. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар? Хәерле иртәгез. Саумсыз коллегалар, хуш килдегез. Фәридә ханым, беләбез, бөтенебездә инде эштә, менә сезнең җәйләрегез ничек үтә? Җәйләр безнең 1 августта төгәлләнде дисәм инде төгәлләнмәде, җәй дәвам итә инде ул календар җәй. Әмма ләкин инде без җәйге еллардан соң эшкә чыктык. Коллектив пыртузып эшли, репетициялар бара. Балалар спектакле чыгарабыз менә хәзер. Хәзер инде җыенабыз. Алла бирсә 26 августтан Карелиягә, Петрозаводский шәһәрендә театраль лабораторияда без бер спектакльгә эскиз эшләрбез дип торабыз. Аннары инде сентябрьдә Грозныйга милли театрлар фестиваленә юл тотачакбыз. Нәкъ менә җил артыннан спектакль белән. Динар, сезнең кәефләрегез ничек, җәйләрне ничек итеп үткәрә алдыгыз? Рәхәт итеп үткәрдек һәм инде шундый рәхәт хис белән эшкә дә шундый дисәм ялгыш булмас. Без Карелияны аңладык, Грозныйны аңладык. Казан тамашачысын 22 сентябрьдә нинди спектакль белән шатландырачаксыз? Алмаз, үзегез очрашуыбызның башында әйтеп киткәнегезчә, без Казанга үзебезнең иң яхшы спектаклебезне алып киләбез. Узган сезон бик уңышлы булды. 77-нче сезон без инде аны 2-7 саны булганга шулай булды микән әллә дип тә уйлыйбыз үзебез нумерология буенча. Җил артыннан спектакль өченнән дә гаҗәеп зур уңышка иреште. Ул тамашачыларны да тетрәндереп бара ул спектакль һәм шул ук вакытта театр белгечләренең дә бик югары бәясен алды. Кече шәһәрләр театрлары фестивалендә 2нче ел Әлмәт театры гран-при алды. Евгений Миронов әйтте, мондый хәлнең әле тарихта булганы юк иде дип. Менә шушы спектакльне Казанга алып килергә уйладык. Гомумән без бер көнлек гастроль ел чыннан да гастроль дип атасак була, Казанга килеп китү дип атасак була торгандыр инде. Без быел була эшләргә уйладык. Әлмәт белән Казан арасында нәрсә инде ул күпер калып арасы. Шуңа күрә киләбез дә, уйныйбыз да китәбез. Без 3 иң яхшы спектакльбезне Казан тамашачысына тәкъдим итәбез. Менә беренчесе нәкъ бер айдан 22 сентябрьдә Камалда. Икенчесе ул әле өйләнмәгән иде Гаяз Исхакый Айдар Җаббаров куелышында. Ансы булачак 26 ноябрьдә. Өченчесе Ана җыры Зөлфәт Хәкимнең шул исемдәге романы буенча куелган иде үзебезнең режиссерыбыз Лезгәрәй Куйданы. Менә ансы булачак инде яңа елдан соң. Әлегә бу сезонга шушы 3 спектакльне Казан тамашачысы мәхрүм булмасын инде. Карасыннар безнең яхшы спектакльләрне. Алла бирсә, Камал театры бинасында булачак. Өчесе дә Камалда булачак. Динар, әмма сезне нинди спектакльләрдә күрә алачакбыз? Казан тамашачысы игътибарына минем иң хәзерге бүгенге көндә яраткан рольләрнең берсе җил артыннан спектакльне 22 сентябрь 22 сентябрь һәм шулай ук ул әле өйләнмәгән иде, анысы инде ноябрьнең 26-сында. Менә бу ике спектакльдә дә минем рольләрем бар. Гадәттә журналистларның иң яраткан сорауларының берсе ул актерларга бирелә торган. Менә кайсы ролегезне бик яратып башкарасыз? Мин ничектер һәр вакыт әйтәм, айыра алмыйдым рольләрне. Менә хәзер бүгенге көндә инде мин ничектер әйтә алам яраткан ролемне. Алмаз тагын әле журналистлар шундый сорау биргән ярата. Нинди роль турында сез хыялланасыз? Кемне уйнарга теләр идегез? Хыяллар менә тормышка ашып бара, Аллага шөкер. Менә ашкан хыялның берсен Алла бирсә күрерсез. Фәридә ханым, менә сез иң уңышлы спектакль дидегез. Менә критикларда сезне югары бәяли. Менә аның сыры нидә икән? Ул уңышлы труппамы, уңышлы итеп сайланган әсәрме, яисә режиссер тырышлыгы менә нигә барып тоташа бу? Сез менә нәкъ бөтен сорауларга да җавапны үзегез бирдегез чыннан да. Бик яхшы роман Халет Хөсәйнинең. Аны аерылмыйча укый халык ул бит инде бестселлер булып әверелгән 40 мең тираж белән чыккан романны
бик яхшы режиссер куйды, ә ул үзе актер-режиссер. Шуңа күрә аңарга безнең актерларыбыз гашыйк булдылар. Ул белә актер хезмәтенең ничкәнлекләрен. Камил Тукаев, без бит әле милләттәшләребезне җыйдык бу спектакльне куйган вакытта. Камил Тукаев Воронеж театрының күренекле артисты һәм аның янына костюмнар буенча рәссам, анда 80 костюм бар. Алтын битлек премиясе лауреаты шулай ук безнең милләттәшебез Фагыйлә Сельская килде. Менә алар безнең театрда эшләгән вакытта үзләренең татар икәнлекләрен бөтен җаннары белән тыеп, туганым, мин сине яратам диешә эшләделәр. Гаҗәп булды шуны күреп торам. Әлбәттә сезон кашан ачыла? 6 октябрьдә Алла бирсә, Илгиз Зәйниев «Ах, яки мәхәббәт элмәге» үзенең язган комедиясе һәм үзе куйган әйбер булачабыз. Һәм театрда тагын нинди яңалыклар бар? Кыскача гына әйтсәк? Кыскача гына әйтсәкме? Яңалыклар һәр көнне булып торалар инде бездә һәр көн бит яңалык. Яңа әсәрләр куярга җыенабыз, менә яңа режиссер чакырачакбыз октябрь аенда. Кемне? Беләсезме, менә Түбән Тагил шәһәрендә фестиваль вакытында таныштык. Ул режиссерның спектаклен карадык. Кече форматтагы спектакльдә алар алдылар гран-при, Мирный шәһәреннән килгән кече театр. Мамин Сибирякның Озорник әсәре буенча шаккатмалы. Лиза Бондар дигән режиссер, ул хәзер бик яңгыры инде театраль киңлекләрдә. Ул үзе тәкъдим итте. Мин сезнең белән эшләп карасам ничек булыр икән? Мин сезнең спектаклегезне шаккатып карадым, артистларыгызны бик яраттым, сезнең белән эшлисем килә диде. Шулай булгач без аны чакырдык. Менә шул. Карелин исән-сау йөреп кайтып, Грозныйны шаккаттырып, 22 сентябрьдә Алла бирсә сезне Казанда Галискар Камал Симнәт Татар дәүләт академия театрында күрергә теләячәкбез. Тамашачылар да ашыгып тора. Шуңа күрә бары тик исәнлектә күрешергә насыйп булсын. Амин. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезнең белән сау булашабыз. Бездә кунакта Әлмәт Татар дәүләт драма театры директоры Фәридә Исмәгыйлова белән театрның актеры Динар Хөснетдинов булды. Алар белән сау булашып тапшырын тагын бер талантлы егет турындагы видео язма белән дәвам итик. Әби бик матур җырлаган иде. Можга шәһәрендә анда дубитель завод бар иде. При нем самодеятельность булды һәм ул анда җырлаган иде. Баян белән гармонда минем уйнады бабай әти ягыннан. Мамадыш районыннан. Ул миңа сеңде аннан гармонда, баянда уйнарга, әбидән җырларга. Ижауда туып, үсеп, Казанда музыка көллиятен тәмамлап, бүген Мәдәният институтында белем алар истәм. Яшь талантлы егетнең бар тормышы эше алда. Беренче җырым булды Салкын шәй Салаватовның. Мин аны 3 яшьтә җырлаган идем Сабантуйда, Тәкәнештә. Анда бик кызык ситуация килеп чыкты. Әни апа белән чәчләрне ясый иделәр. Һәм анда плойка торды өстәлдә. Мин бер кул белән тотындым, ул кайнар плойкага. Кулны пешердем. Аннары миңа җитмәде бугай. Мин тагын икенче кулым белән шул плойкага тотындым. Әтинең карбазы бар авылда. Аннан фалькага шәй пакетына карны алды да, шулай бер кулым фольга пакетында булды, икенче кулымда микрофон, һәм шулай җырладым Сабантуйда. Анда бик зур машина бүләк иткәннәр иде, кызыл төсле. Композиторлардан минем иң яраткан композиторларымның берсе ул Сарапа Садыкова һәм Рөстәм Яхин. Сарапа Садыкова бик күп җырлар язды, әмма ләкин шул җырлар
аның вакытта алар билгесез калды. Шундый вакыт булды. Һәм хәзер мин Әлфия Газизовна Айдарский белән элемтәдә торам. Ул аның кызы. Ул миңа бирә җырлар башкарылмаган. Һәм мин аны җырлыйм. Менә шулай җырлыйбыз. Җыр Илһам Шакиров бик ошый җырлаганы, Хайдар Бигичев. Хәзерге вакытта Зәйнәп апа Фәрхетдинова, Ришат Тухватуллин. Тыгыз ритм, мәктәп, музыка түгәрәгенә йөрү, иртәдән кичкә кадәр һәр минуты язылган аның. Рөстәмнең чит төбәкләрдә дә чыгыш ясау тәҗрибәсе бар. Казакстанда анда Сабантуй булды, Талды Курганда. Анда миңа бик нык ошады. Бүтән традицияләрне, бүтән татарлыкны дисәм, алар сакладылар һәм шул күңелгә ниндидер җылылык өстәде. Бәләкәй чагымда әни миңа әйтә иде, җырны, сүзләрне онытсаң, җырла нәрсә онытмадың. Һәм бер шундый чара узган иде, анда мин кадерле сөйкле картларым җырын җырладым. Сүзләрне оныттым. Беренче куплеттан икенче строчканы өченче куплетта җырладым. Аннары өченче куплетта икенче строчканы икенче куплеттан җырладым. Шулай бөтенесен бутап, туктамайчы җырны җырлап бетердем. Шушы ситуациядан чыгу юлын таптың. Әйе. Анда да әнинең киңәше. Әйе. Тормышның төрле чаклары бар. Авырлыкларга бирешми, югалып калмасаң, барысына да ирешеп була. Манзара тапшыру өчен Дина Саттарова, Әмир Залишев. Халык сынамышы буенча, август яңгырсыз булса, көз жылы һәм кыры килә. Әдиләм, миңа монда сүз язмаган, шуңа күрә үземнекен әйтәм, һава торышы белән танышыйк. Исәмсез, бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырам. Антициклон йогынтысында җөмһүриятебездә эссе һәм явым-төшемсез һава торышы саклана. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Балуазнакы Әлмәттә алмашынучан болытлы һава 29 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама яршалы, Алабугада кояшлы температура 30 градус. Төньякта Актаныш Агржи Менделеевскида явым-төшемнәр көтелми, җылылык 31 градус. Төньяк көнбатышта Арча Кукмара Балтачта алмашынучан болытлы һава 30 градуска кадәр җылыта. Көньяк көнбатышта Болгарбай Чүпрәледә аяз, температура 30 градус. Чистая Нурлатмамадышта алмашынучан болытлы һава 31 градус җылы. Җил көньяктан уртача тизлектә. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми, температура көндез 30-32 градус җылы. Җил көньяктан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 765 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 46%. Җирнең магнит кырытыныш. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде, җәйләрегез матур булсын.
Күренекле рус язучысы Лев Толстой үзенең иң атаклы әсәре «Война и мирдан» тәмам туеп туктый. Фетка ниһаят бу сүз боткасын төгәлләдем, башка әйләнеп кайтасым юк дип яза икән. Романны ул 6 ел яза, 6-8 тапкыр күчереп чыга. Әле бит барысы да кулдан. Бәлки шуңа ялыккандыр. Укучаны укырга тиешәйме? Язучының почерки котышкыш була, аны укый да алмаганнар. Шуңа күрә хатыны София Андреевна аның бар хезмәтләрен күчереп язып, кулъязмаларны нәшриятка юллый торган була. Ярый, хатыннар бар инде бер караганда. Бүген Казанның бер урамы Лев Толстой исемен йөртә, аның тарихы белән танышыйк. Dünya әдәбияты классика күренекле язучы, морза, бөек фикер иясе Лев Толстой гомеренең 6 елын Казанда үткәрә. Шуның 1 елын ул әлеге урамда яши. Ул вакытта урамның әлеге өлеше институт урамы дип йөртелгән. 1929 елдан урам бүгенге исемен ала — Лев Толстой урамы. Тагын 20 елдан соң 1949 елда Толстой исемендәге бакча ачыла. Аның уртасында Лев Николаевич Толстой сыны. Толстой урамы Казанның тарихи үзәгендә урнашкан. Бутлеров урамыннан башланып Казансу елгасына килеп терәлә. Шапов, Горький, Карл Маркс, Зур Кызыл, Подложный урамнары белән кисешә. Толстой урамы 10-нчы йортта Фэшн исемендәге сынны сәнгать училищесы урнашкан. Ул 1895 елда ачыла. Фэшн үзе монда 1909 елдан алып 1918 елга кадәр укыта. Бу Казан хореография училищесы 1906 елда Сергей Марк өчен төзелә. 1972 елда монда Аухадиев исемендәге музыка училищесы базасының бүлеге ачыла. Урамда Казан авыл хуҗалыгы институты да урнашкан. Ул коммерция училищесы буларак архитектор Дмитрий Разов проекты буенча 1907-1911 елларда төзелә. 1930 елда ул Казан авыл хуҗалыгы институтына әверелә. 19 гасыр озагына кадәр йортлар монда сул якта гына була, уң якта зур кыр җәелгән. 1895 елда император Николай II Казан университетына җир һәм медицина факультеты клиниклары төзелеше өчен акча бирә. Нәтиҗәдә университетның хастаханә комплексы барлыкка килә. Лев Николаевич Толстой Казанда булганда әлеге йортта да яшәп алган. Гомумән, Казан Толстойның үсмер чагындагы эзләнүләре, шәхес буларак формалашуы, уку еллары һәм киләчәк юлын сайлау кебек мөһим вакыйгаларның шаһиты булган шәһәр. Республиканың төп бәйрәменә нибары 7 көн калды. Республика һәм шәһәр көнендә төп бәйрәм мәйданнарының берсе Пирамида концертлар залында узучы Болгар радиосы бәйрәм концерты булачак. Шул уңайдан бездә кунакта җырчы Гөлнара Габидуллина. Гөлнара, саумысыз, хош килдегез. Хәерле иртәләр барыгызга да. Рәхмәт. Гөлнара, исәнмесез? Безнең инде менә шушы август азагында килгән кунаклардан сорый торган төп сорау ул да булса, җәйләрегез ничек узды, ниләр белән истә калды? Җәйләрем ничек әле, ул һаман уза әле, бара. Әйе. Җәйләрем мин инде үземнең концертыма әзерләнеп узды. Әйе, 1 ноябрь минем концерт була үземнең, һәм инде параллель рәвештә фотосессиялар, клиплар, яңа җырлар, шуның белән параллель рәвештә бакча, тузлау, компотлар, шулай. Әле кызыгыз Әминә дә актив катнашадыр бу чараларда. Әминә ул бөтен җирдә минем белән катнаша, Аллага шөкер. Болгар радиосы концертында нинди җыр башкарачаксыз? Болгар радиосының концертында яшьлек еллары исемле җыр башкарачакмын. Альфред Абый Якшембетов көе, Руслан Чернов якташым сүзләре. Якташым. Һәм менә бу оештыручылар инде безгә моңарчы күрелмәгән грандиоз тамаша вәгъдә итә. Менә аның әзгенә серләрен ачып җибәрсәк. Барысын әйтеп бетерә алмыйм. Шулай да, әйе, менә шундый мөмкинлек була, сәхнә артына кереп, җырчылар белән фотога төшү,
Бу гади тамашачыларын, тамашачы. әйе, һәм инде көтелмәгән сюрпризлар була, бүләкләр була. Һәм әлбәттә инде концерттан соң ачык һавага чыгып, салют карау мөмкинлеге булачак. Концерт эстраданың иң популяр, топовый җырчылардан тора, һәм инде бик кызык, матур булачак хит җырлар белән, дәртле, моңлы концерт булачак, туганнар белән, һәм инде дуслар белән шундый бәйрәм көндә концерт килеп карау үзе бер бәйрәм. Менә бу йолдызлы состав дидегез, кемнәр икән ул җырчыларның исемнәрен дә атап китик әле. Хәзер әйтәм, Лилия Мулагалиева, Илсаф, Гүзәл Уразова, Азат Алсуфазлыевлар, Гөлнара Габидуллина, Винарис, безнең Зилә Нигматуллина, Рамиля һәм Рамил Хайретдиновлар, тагын хәзер Венера Ахатовна Ганиева, Сәйдә Мухаммаджанова. Шу кадәр кызыклы состав, әйме? 30-лап булган йолдыз. 30-лап, әйе. Менә төрле яшьтәге, төрле жанрда иҗат итүче җырчылар биргә җыйган. Шулай һәм инде үпкәли күрмәсеннәр, һәммәсен дә теге искә төшереп бетерә алмадым. Бик күп җырчылар була. Кемнәр буласын белергә теләсәләр, тамашачы инде әлбәттә 30 август көнне Пирамида концертлар залына килергә. Әлбәттә, һәм катнашучыларның тулайым кемнәр катнашканын беләселәре килсә, безнең социаль шелтәрләренә кереп, анда афиша бар, кемнәрнең катнашканын рәхим итеп кирип карап була. Гөлнара, менә кышкы шия дигән җырыгыз бар. Аның язылу тарихы турында да сөйләп китсәгез иде. Шулай ук Булгар радиосы оештырган концертларда яңгыраган җырларның берсе ул. Тарихын мин дөресен генә әйткәндә белмим. Авторларын бик яхшы беләм. Ансын инде Илгиз Закиров көе, һәм инде Виниса Фаттахова сүзләренә Башкортстан авторы язылган җыр Хания апа Фәрхи башкаруында иң яратып башкарган җырларыбызның һәм инде тамашачының күңеленә кергән җыр. Тарихын белмим. Син бит миңа бүген сөям дидең, кыш көнендә пешкән шиям дидең. Кышлардан кабат җәйләргә әйләнеп кайтыйк. Һәм иртәгә манзара тапшырын карарга онытмыйк. Мондый зур залда Зәлия нишләп йөри икән дисезме? Мин сезгә җавабын әйтәм. Без бүген биергә өйрәнәчәкбез. Барлык табиблар һәм диетологлар бер фикердә. Чипсның организм өчен файдасы юк, ул бары тик зарар гына китерә. Шуңа күрә аны айга бер тапкыр гына ашарга киңәш ителә. Сез атлетлар сыман кыяфәттә, серфка басып, дулкынларны тотасыз. Ул дулкынлар сезне ярга алып чыга. Хыяллар диерсез сез. Манзара тапшыруның 23 август чыгарылышы ахырына якынлашты. 3 айлык җәй күз ачып йомганчы шулай тиз генә үтте дә китте дип сөйләячәкбез тагын берничә көннән. Иң мөһиме, ул көннәрне матур планнар кырып, аларны тормышка ашырып, исән-сау үткәрергә язсын. Амин. Сезнең белән 2 сәгать дәвамында без алып баручылар Әдилә Сәфәрова һәм Алмаз Гәрәев булды. Уңышлы көн теләп, сау булашабыз, исән-имин булыгыз. Сау булыгыз, хөрмәтләребез. Юк, син менә күз алдына китерәсеңме? Әйе. 3 ел бергә эшлибез без. Әйе. Ау, ташны да китәм.